الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سراج الهدى وختم النبيين مبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الله Rabbimizga ғаламнарның тәрбиячесіне бізге кішілерге, адам балаларына хайырлық юлларын көрсетіп, құлларыбызға хайырлы ғамәлләрнең, изгелекләрнең ачкычларын берген, изгелек юлларын безнең өчен җиңеләйткән иман әһелләре өчен үзенең җәннәтләрен әзерләгән, шиксез әҗрләрен әзерләгән Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглауларыбыз булса иде. Сөйекле пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә, галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән Аллаһның илчесенә, аның әһле бәйтенә, гаиләсенә, хөрмәтле сөйекле сахабаларына салаватларыбыз ва сәламнарыбыз булсын. Үземне һәм сезне насихат кыламын Аллаһ Раббыбызның аятлары белән. Аллаһ Раббыбыз безгә әмер итте: "Әй иман әһелләре, әй мөселманнар, Раббыгыз Аллаһка тиешенчә итагать итегез, Аллаһның хакын үтәгез, аның кушканнарын үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз, гөнаһлы гамәлләрдән сакланыгыз һәм аңа итагать иткән, аның әмерләренә буйсынган мөселман булган хәлдә генә вафат булыгыз" диде. Аллаһ Раббыбыз әмер итте: "Әй иман әһелләре, әй мөселманнар, Раббыгыз Аллаһка итагать итегез һәм һәркем карасын иртәгәсе көне өчен, ягъни ахират хаяты өчен нәрсә әзерләгәнен. Аллаһтан куркыгыз. Чынлыкта Аллаһ сезнең нәрсә кылганыгызны, сезнең гамәлләрегезне белеп торадыр. Әй иман әһелләре, Аллаһка итагать итегез. Гөнаһлы гамәлләрне калдырыгыз һәм сөйләгәндә күркәм, хайырлы, яхшы сүзләр сөйләгез. Аллаһ сезнең гамәлләрегезне төзек кылыр, сезнең гөнаһларыгызны кичерер. Кем Аллаһка һәм аның илчесенә итагать итсә, ул фақат олы уңышка иреште" ди Аллаһ Раббыбыз. Аллаһу субханаһу ва тааля барчаларыбызга да иман әһелләре булып яшәргә, динебез ислам белән гамәл кылырга һәм мөселман булган хәлдә шушы дөньядан үтәргә җиңеллекләр бирсә иде. Без адам балалары башка мәхлукатлар кебек үк шушы җир йөзенә килгәндә, дөнья хаятына килгәндә, Аллаһ Раббыбыз тарафыннан кайбер сыйфатлар белән сыйфатланып киләбез. Аллаһ Раббыбыз халык кыла безне тумыштан безгә бирелә торган, табигатыбызда була торган сыйфатлар белән, һәм шундый сыйфатларның берсе ул да булса мәхлукатлар арасында һәм шул исәптән кешеләр арасында да булган көндәшлек сыйфаты. Алга омтылу, алга чыгырга тырышу, башкалардан алдарак булу, башкалардан үстенрәк булу сыйфаты бар һәм шушы көндәшлек сыйфаты
беренче булу сыйфаты, беренчелеккә омтылу сыйфаты безне этәрәдер төрле гамәлләр кылырга. Кешеләр тырышалар беренчелеккә ирешергә. Кешеләр тырышалар беренче урынга чыгырга. Кайсы безнең йорты биегрәк, кайсы безнең машинасы кыйммәтлерәк, кайсы безнең дәрәҗәсе зуррак, кайсы безнең белеме күбрәк, кайсы безнең кием салымнары зиннәтлерәк һәм башка шуның кебек дөнья белән бәйле булган бик күп төрле гамәлләребез бар. Дөнья тормышы белән бәйле булган күп төрле омтылышларыбыз, максатларыбыз бар һәм кешеләр омтылалар, максат куялар үз алларына беренче булырга. Сәүдәгәрләр максат куялар үз алларына тирә-юньдә булган үз эшләре белән ярышырга һәм беренчерәк булырга, күбрәк тупларга, өстенрәк чыгырга. Сәясәтчеләр тырышалар бер-берләрен уздырырга. Спортчылар тырышалар беренчелеккә омтылырга һәм башка, ягъни безнең тормышыбызда бу мәгълүм халат, мәгълүм әйберләр. Чынлыкта беренчелеккә омтылу, беренче булырга тырышу сыйфаты ул асылда начар түгел. Аллаһ Раббыбыз безгә игътибарыбызны юнәлтә, безгә хәбәр бирә, беренче булыгыз ди. Ашыгыгыз ди. Беренче булырга тырышыгыз, беренчелеккә омтылыгыз ди. Һәм безнең игътибарыбызны юнәлтә Аллаһ Раббыбыз, сез беренче булырга тырышыгыз, беренчелеккә омтылыгыз, ашыгыгыз хәерле гамәлләргә, изгелекләргә ди. Кайсыгыз сезнең арадан беренче булып изге гамәлне башлап җибәрер? Кайсыгыз сезнең арадан үрнәк күрсәтер башкаларга хәерле гамәлләрдә? Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә Коръәни Кәримдә, Бакара сүрәсендә: һәрбер өммәтнең, һәрбер халыкның һәм шул исәптән һәр кемнең үзенең юнәлеше бар, үзенең кыйбласы бар, үзенең максаты бар ди. Сез изгелеккә ди ашыгыгыз ди. Изге гамәлләрдә беренче булырга тырышыгыз ди. Сез кайда гына булсагыз да, Аллаһ сезне җыячак ди. Сез кайда гына булсагыз да, Аллаһ сезне үзенә җыячак, ягъни кыямәт көне турында сүз бара. Аллаһ һәр нәрсәгә көче, куәте, кодрәте җитә торган зат ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә: ашыгыгыз, беренче булырга тырышыгыз. Нинди гамәлләрдә? Аллаһның гафу мәгъфирәтендә. Аллаһның гафу итүенә, Аллаһның мәгъфирәтенә ашыгыгыз, омтылыгыз һәм киңлеге күк вә җир арасы кадәр киң булган Аллаһның җәннәтенә ашыгыгыз. Ул җәннәт әзерләнде Аллаһка һәм аның илчеләренә итагать итеп иман китергән иман әһелләре, мөэминнәр өчен. Аллаһның бу юмартлыгыннан, бу Аллаһның рәхмәтеннән һәм кемгә теләсә, Аллаһ аңа шуны бирер диде. Һәм бер вакыт Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына килделәр сахабалар. Аллаһ илчесенең сахабалары, Аллаһ Раббыбыз тарафыннан туры юл күрсәтелгән, Аллаһның илчесенә ияреп исламны кабул иткән, иман китергән кешеләр килделәр һәм әйттеләр: "Я Расулуллаһ, ай Аллаһның илчесе, безнең арадан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тарафыннан мал-мөлкәт бирелгән кардәшләребез безне әҗердә узып киттеләр", диләр. Сахабалар килделәр Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям каршына үзләренең шикаятлары белән, борчулары белән: "Ай Аллаһның илчесе, безнең арада шундый мөселманнар бар, шундый кардәшләребез бар, алар әҗердә безне узып киттеләр", ди. Безгә нишләргә? Алар безнең кебек намаз укыйлар. Алар безнең кебек ураза тоталар. Һәм шуның өстенә алар малларының садакаларын бирәләр, малларыннан садака бирәләр. Безнең садака бирерлек малыбыз, мөлкәтебез юк. Безгә нәрсә эшләргә? Безне узып киттеләр. Әҗерне күбрәк алалар. Хәерле гамәлне күбрәк кылалар безгә караганда", диләр. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәте
Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә адам балаларына изгелек ишекләрен бик күп ачкан. Чынлыкта изге гамәлләр алар безнең аяк астыбызда ята. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Сезгә ди Аллаһ садака бирү юлларын ачмаганмыни?" ди. Чынлыкта һәрбер тәсбих субханаллаһ дип әйтү садака ди. Һәрбер тәкбир Аллаһу әкбәр дип әйтү садака ди. Һәрбер әлхамдулиллаһ дип әйтү садака ди. Һәрбер тәһлил, ягъни ла илаһа иллаллаһ дип әйтү садака ди. Хәерле гамәлгә шакыру, өндәү һәм аның белән әмер кылу, аны буйру садака ди. Нашар гамәлдән тыю садака ди. Бу хадисның икенче риваятында, икенче вариантында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Һәр намазлардан соң 33 тапкыр субханаллаһ, 33 тапкыр әлхамдулиллаһ, 33 тапкыр Аллаһу әкбәр дип әйтү һәм соңыннан 100-сен ла илаһа иллаллаһ белән тәмамлау, тәһлил белән тәмамлау сезгә сезнең мал-мөлкәт иясе булган кардәшләрегезнең садака биргән әҗрен бирер" диде. Шуннан соң алар әлеге намазлардан соң әлеге гамәлне кыла башладылар. 33 тапкыр субханаллаһ, әлхамдулиллаһ, Аллаһу әкбәр дип әйтәләр. Һәм садака бирүче мөселманнар күрәләр: "Сез нәрсә эшлисез? Менә Аллаһның илчесе шулай дип әйтте, безгә шушыны өйрәтте, шушыны кылабыз." Һәм әлеге кешеләр, садакаларын бирүче мөселманнар да әлеге эшне эшли башлыйлар. Шуннан соң икенче тапкыр Аллаһның илчесе каршына киләр: "Я Расулуллаһ, булар хәзер безнең кебек намаз укыйлар, булар хәзер безнең кебек ураза тоталар, булар хәзер садака бирәләр, булар хәзер без алар белән тигезләшәбез генә дигәндә, син өйрәткән гамәлне, тәсбихне, тәкбирне, тәһлилне алар да безнең кебек әйтәләр. Тагын безне узып киттеләр" ди. Шуннан соң инде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Бу Аллаһның рәхмәтеннән, Аллаһның юмартлыгыннан Аллаһ Тәгалә әлеге изгелек ишекләрен, әлеге изгелек ачкычларын кемгә теләсә шуңа бирәдер" диде. Инде Аллаһ Раббыбыз барчаларыбызга да изгелек ишекләрен ачучылар булырга, нашарлык, бузыклык ишекләрен ябучылар булырга һәм әгәр дә без кешеләр бер-берләребез белән ярышабыз икән, бер-берләребездән алда чыгарга тырышабыз икән, Аллаһ Раббыбыз әмер иткән изгелекләр белән бер-берләребез арасында көндәшлек кылырга. Ничек иттереп сахабалар, Аллаһ илчесенең сахабалары бер-берләре белән ярыштылар, узыштылар, әҗрле гамәлләрдә күбрәк гамәл кылырга тырыштылар. Безгә дә Аллаһ Раббыбыз шулай итеп гамәл кылырга һәм әҗрле гамәлләрдә беренче булырга тырышырга насип кылса иде. Аллаһ Раббыбыз безгә үзенең иман әһелләре өчен, тәкъвалык әһелләре өчен вәгъдә кылган, бу сезнең өчен әзерләнгән дип әйткән киңлеге күкләр вә җир арасы кадәр киң булган хөрмәтле нигъмәтләре, хәерле нигъмәтләре белән тутырган җәннәтләренә лаек була торган гамәлләр белән Аллаһ Раббыбызның ризалыгын кәсеп кылырга насип кылса иде. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu